Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. ГЭС бистәсенең 4 күп катлы ишек алу яңартыла. Әмма биредә яшәүчеләрне эшләр канәгатьләндерми. Ни өчен? Күп балалы гаиләләр яшәүче Подсолнухи бистәсендә төзекләндерү эшләре озакка сузылды. Моның сәбәбе нидә? ГЭС бистәсенең 4 күп катлы ишек алды яңартыла. Биредә безнең ишек алды республика программасы буенча йорт яны территориясын төзекләндерү буенча эш кайный. Әмма йортта яшәүчеләрне машина юлы киңлеге канәгатьләндерми. Безнең төшерү төркеме бу проблеманы ачыкларга тырышты. 4 йорт ишек алдында бордюрлар яңартылды һәм тротуар җәелә. Юл катламында яңарталар, әмма машина юлын киңәйтмиләр. Бу исә җирле халыкта канәгатьсезлек уяткан. Здесь большой поток машин бывает, здесь садик, здесь выезд на ГЭС. То есть это будет, например, мусорка ехать, мусорная машина или скорая. Уже абсолютно не проедут, даже 2 легковые машины не проедут. Шоулар шулай ук машина йөртүчеләр тимер атларын бордюрларга куяр дип борчыла. Бу җәүлеләргә комачаулаячак. Автомобильчеләр машина урыннары җитмәүгә дәгъва белдерә. Есть вот место же, можно же пошире дорогу делать. И здесь можно пошире дорогу делать. Вот тут можно, наверное, даже стоянку сделать такую небольшую. Заехать очень тяжело. Вот даже в данный момент мне пришлось машину там оставить за домом и пешком добираться сюда. Әмма ишек алдында юлны коммуналь челтәрләр аркасында киңәйтү мөмкин түгел дип аңлаттылар безгә шәһәр администрациясендә. Согласование проектов по программе «Наш двор» всегда проводится с участием жителей. В данном случае был запрос на расширение дороги и создание дополнительных парковочных мест. Однако это невозможно ввиду наличия тепловых сетей на территории. Шуңа да карамасан ишек алдында машина урыннары өстәләчәк. Балалар бакчасы янында автомобильләр өчен зур булмаган майданчык төзелә. Машиналарны йорт янында калдыруга килгәндә, машина йөртүчеләр юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузмасын һәм җәүлеләргә комачауламасын өчен бордюрны шактый югары куялар. Лилия Гатина, Арина Шамина, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Күп балалы гаиләләр яшәүче Подсолнухи бистәсендә төзекләндерү эшләре озакка сузылды. Июнь ахырына эшчеләр тротуарны төзекләндерүне тәмамларга ниятләгән, әмма кайбер кыенлыклар килеп чыккан. Моның сәбәбе нидә? Хәбәрчебез ачыклады. Күп балалы гаиләләр өчен Подсолнухи бистәсендә машина төзелеше урамыннан Подсолнухи урамына кадәр тротуар җәю дәвам итә. Эшләрнең яртысы тәмамланган, әмма объектны файдалануга тапшыруга кадәр әле ерак. Башта эшләрне июнь ахырында төгәлләргә планлаштырганнар иде, әмма һава торышы үз төзәтмәләрен кертте. Яңгырлы июнь махсус техникага асфальт җәяргә мөмкинлек бирмәде. Шулай Подсолнухида яңгыр сулары агу урыннарын булдыру дәвам итә. Ясалма тигезсезлекләр һәм юл хәрәкәте билгеләре куелган инде. На данный момент осталось провести благоустройство по всему объекту. Это устройство пешеходного тротуара. Осталось, наверное, порядка 500 метров сделать, 400 метров даже сделать тротуаров. По протяженности это где-то 1000 квадратов. Установка сигнальных столбиков, пешеходного ограждения. И сейчас идем, заканчиваем чернение откосов черноземом и посев трав, укрепление посевом трав откосов. Һава торышы мөмкинлек бирсә, юл эшләрен июль ахырына тәмамлау планлаштырыла дип билгеләп үтте Андрей Филиппов. Исегезгә төшерәбез, яңа юл төзелеше 311 миллион сумга төшәчәк. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 6 июль бүтін дөнья кардиологлар көне. Бу табиблар көн сайын инфаркт, инсульт һәм йөрәкнең ишемик авыру кебек йөрәк кан тамырлары авыруларыннан интеккән миллионлаган кешеләрнең гомерен саклап кала. Шулай ук йөрәк өянәгә кичергән һәркем нормаль тормышка мөмкин кадәр тизрәк әйләнеп кайта алсын өчен дөрес дәвалау һәм реабилитация программасын эшли. Ел сайын Россиядә йөрәккә бәйле проблемалар аркасында яшьләренә карамастан миллионга якын кеше үлә. Шуңа күрә табиблар үз сәламәтлегеңне күзәтеп торырга киңәш итә.
Соңгы вакытта йөрәк кан тамырлары авырулары яшәрә. Әгәр элек ул өлкән яшьтәге кешеләрдә генә булса, хәзер кызганычка каршы яшьләр дә авырый. Әгәр баланың яки яшь кешенең кан басымы нормаль булса, йөрәкне елына бер тапкыр тикшерергә мөмкин. Ләкин баш әйләнү, баш авырту һәм йөрәк ритмы бозылу кебек симптомнар барлыкка килә икән, ешрак контрольдә тотарга кирәк, ди табиблар. КамАЗ-Мастер командасы экипажы машиналары барлык техник һәм административ тикшерүләрне узды һәм аларга Ефәк юлы ралли рейдында катнашырга рөхсәт ителде. Йөк машинасы белән раллиның гамәлдәге чемпионы Дмитрий Сотников, шулай ук Эдуард Николаев һәм Сергей Куприянов идарә итәчәк. Машиналар техник таләпләргә җавап бирә. Без административ һәм техник тикшерүләр өчен кагазларны алдан ук тутырдык. Бу техник комиссарлар һәм безгә эшне җиңеләйтә. Ярышта көрәш киеренке булачак. Хәтта күнекмәләр вакытында да без бер-беребезне секундлар өчен көрәшергә мәҗбүр итәбез. Секунд угы төп көндәш, диде Чаллы командасы узышчысы Андрей Каргинов. Ефәк юлы 6 июльдә Астраханда башланып, 16 июльдә Мәскәүдә төгәлләнәчәк. Ралли рейдның гомуми узынлыгы 4380 км, шуның 2800 км махсус участоклар тәшкил итә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО АП «Надежность» проводит неразрушающий контроль сварных соединений радиографическим, ультразвуковым, магнитным, капиллярным методами, а также испытание прочности бетона. Телефон 70 76 20. Приумножьте свои личные сбережения с КПКГ «Господдержка». Ставка 18% годовых. Выдаем займы с использованием средств материнского капитала. Набережные Челны, Новый город, 107.